Когда повестку получил, я сразу, у меня тоже шоком была. Искізейде яшәүче Малафеевлар хәрби операциядәге улларына дип күчтәнәч посылка әзерли. Тартмадагы әйберләрнең күбесе хәрбинең үзе сорауы буенча тутырылган. Аларның өлкән уллары октябрь аенда өлешчә мобилизация буенча чакырыла. Переживать шундый авыр инде. Но посылка җыярга булыштылар, менә иптәшләре, танышлар, күршеләр, берсе дә алай читтә калмадылар. Бөтенесе булыштылар. Рәхмәтле без аларга. Бик зур рәхмәтле. Балаларга барып җитсен инде. Азык-төлек җыелмасы көндәлек кирәк яраклардан кала иң зур ярдәм итеп Малафеевлар үз көчләре белән УАЗ машинасы да алган. Кечкенә уллары Иван исә автомобиль ясап сату белән шөгыльләнә. Абыйсы сорауы буенча алынган машинаны ул яңартып, буяп, бер туганына хәрби операция зонасына җибәрү өчен әзерләгән. УАЗик, шул бронированный кассаторский машина. Буядык ниттек тә инде. Бөтен кешегә бик зур рәхмәт. Очень волнительный момент инде для меня. Шәхси посылкаларны җыюда Малафеевлар гаиләсенә якыннары, туганнары да зур булышлык күрсәткән. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.